Исәнмесез, хәерле көннәр. Безнең бүгенге тема яшелчә бакчасында. Халык әйтсә, хак әйтә. Яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр сәламәтлек чыганагы. Менә без дә бүген сезнең белән яшелчәләр турында сөйләшербез. Сәламәтлеккә нинди файда китергәннәрен белеп китәрбез. Хәзер игътибар белән тыңлагыз, табышмак әйтәм. Итләш, йомры яшелен изеп алдым, яшердем. Гаҗәпләндем бераздан. Кояшсыз да кызарган. Бу нинди яшелчә булыр икән, балалар? Әйдәгез әле, уйлап карыйк әле. Әйе, дөрес, бу безнең помидор. Помидор нинди төстә була? Әйе, кызыл төстә. Нинди формада? Түгәрәк һәм овал формасында. Дөрес, помидор безнең җирдә, түтәлдә үсә торган яшелчә. Помидорның туган ягы Көньяк Америка. Ул җәй көне өлгерә безнең. Помидор ул бик файдалы яшелчә. Ул Б һәм С витаминнарына бай. Б витамины кәефне күтәрә, ә С витамины авыруларга каршы торырга ярдәм итә. Киттек икенче табышмак. Җир астында алтын казык, алдык без аны казып. Бу нинди яшелчә була икән? Әйе, дөрес, кишер. Кишер безнең кайда үсә? Кишер безнең түтәлдә, җирдә үсә. Афәрин, кишер нинди төстә? Кишер кызгылт, сары төстә. Ә нинди формада? Озынча формада була. Афәрин, балалар. Кишернең туган ягы безнең Әфганстан. Ул көз көне өлгерә. Кишер бик файдалы. Анда А витамины бар. Ә А витамины безнең чәчләрне һәм тешләрне ныгыта. Киттек, дәвам итәбез. Озын яшел түтәлдә, сары тызлы кисмәктә. Бу нинди яшелчә була икән, балалар? Әйе, дөрес, бу безнең кыяр. Ә кыяр безнең нинди формада? Кыяр безнең озынча формада. Нинди төстә була? Кыяр. Әйе, дөрес, яшел төстә була. Кыярның туган ягы Көнбатыш Һиндстан. Ул җәй көне өлгерә торган яшелчә. Кыяр безнең бик сусыл һәм бик тәмле яшелчә. Ул 95% судан тора. Кыяр бик файдалы. Ул А, Б, С витаминнарына бай. Дәвам итәбез. Үсеп утыра бер шүлмәк, өстенә кигән 100 күлмәк. Балалар, бусы нинди яшелчә була? Әйе, дөрес, бу безнең кәбестә була. Ә кәбестә безнең нинди формада? Кәбестә безнең түгәрәк формасында. Ә аның төсе нинди? Әйе, кәбестә безнең күбесенчә ак төстә була. Афәрин. Туган ягы безнең кәбестәнең Урта диңгез буе җирләре. Кәбестә ул безнең шулай ук бик файдалы яшелчә. Ул безнең С витаминына бай. Үзем турыйм, үзем йылыйм. Балалар, бу нинди яшелчә була? Әйе, дөрес, бу безнең суган була. Ә суган безнең нинди формада? Суган безнең түгәрәк формасында. Нинди төстә була, балалар? Әйе, дөрес, суган безнең сары төстә була. Суганның туган ягы Мисыр. Ул да бик файдалы. Суганда А һәм С витаминына бай. Җир астында җиз бүкән, һәр көн ашыйсың иркәм. Әйдәгез, уйлап карыйк әле, бусы нинди яшелчә булыр икән? Әйе, дөрес, бу безнең бәрәңге була. Бәрәңге дә, балалар, бик туклыклы, бик файдалы яшелчә. Аның туган ягы Көньяк Америка. Бәрәңге безнең С витаминына бик бай яшелчә. Ә хәзер әйдәгез, без сезнең белән дидактик уен уйнап алабыз. Нәрсә артык? Сезнең каршыгызда 3 төрле рәсем. Беренче буйлыкта безнең 4 рәсем ясалган. Менә сез шушы рәсемнән артык рәсемне сайлап алырга тиешсез. Нинди рәсем булыр икән бу?
Әйе, дөрес, бу алма. Ни өчен алма? Әйе, дөрес, чөнки алма безнең ул җиләк җимеш, калган рәсемнәр безнең яшелчәләр. Афәрин. Икенче буйлыкны карыйбыз. Икенче буйлыкта кайсы рәсем артык? Әйе, дөрес, помидор. Ни өчен помидор? Чөнки помидор безнең яшелчә, калган рәсемнәрдә җиләк җимешләр ясалган. Афәрин. Өченче соңгы буйлыкны карыйбыз. Кайсы рәсем артык? Әйе, дөрес. Гранат. Ни өчен гранат? Чөнки гранат безнең җиләк җимеш, калган рәсемнәр яшелчәләр. Афәрин, булдырдыгыз. Нәтиҗә ясап, шуны әйтәсем килә. Яшелчәләр безнең матдәләр алмашын кили, организмның үсүенә һәм үсешенә ягынты ясый, иммунитет барлыкка китерә һәм ныгыта, организмга тышкы тирәлек тәэсирен нык торырга булыша. Сау булыгыз, яшелчәләр белән дус булыгыз.